Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Служадары мен тракторда эшләдем. Еще тозыды деген тракторда. Күп еллар эшләдем мен, аннан соғыштан кайткачан да эшләдем аңарда. Хәзер ул тракторлар жок инде, уже икенче адәтләр дә фәләннәр. Мин соғыш башлангач борын белән тоттылар мине. Ул борын бетте. Мен ана кере 42 елны декабрь айында армияга алындым. Соғышка алып кеттилер мени. Анда мени уже үйлөнгөн инде. Карчыгым күмәнне булып калды. Ана мен кеттим соғышка. Бардым инженерный войскада болдым. Инженерный войска анда бик күп нәрселәрне өйрәтәләр. Миналарны куярга, миналарны разминировать итәргә күп мылтыкларны өйрәтәләр. 42 елның бу декабрь айы була. Шуннан декабрь, январь, февраль, март, апрель, май. Майның нинде үрәндегез инде булды, кеттеге соғышка дип соғышка алып кеттиләр. Майның 10-сында бардык соғышка Орел деген шәһәргә. Орел деген шәһәрне немецләр алган иде. Ну анда немецләрне куып җибәрдек. Ну бер куып җибәрәбез да, бер-икесен кунабыз да. Тагын безне моннан куалар немецләр. Немецләр дә көчле, без дә көчле. Шул чамалар вакытында. Шуннан инде августның 6 числосында окончательно алдык без бу Орелны. Менә шушы Орелны алгачтан шушы Орелны төшердек без монда күкрәкләргә. Бик күп солдатлар, офицерлар төшерделәр. 6 августта Орелны алып, безне дәл алып китәләр Днепрга табантын. Днепроны форсировать итәбез без Белый церковь турында. Анда без сапер булгач, без күперләрне дә понтонный лодкаларында без йөртәбез. Безгә бөтен нәрсәләрне өйрәттеләр инде. Шунда без хатсыз турабыз инде күп кенә. Бу нида Белый церковь дигән шәһәр турында. Монда беренче Украина фронты, монда соғыш алыр инде безнең белән. Монда бик күп айлар соғыштык без монда. Белый церковь, Старый Оскол, Новый Оскол шундан алынды. Аннан кире анда безнең маршал бары Батутин деген ул мәрхүм булды, аңарга снаряд ярышы эләкте. Шулай итеп менә халыклар кәми бара, безне подготовительныйга чыгардылар аннан кире. Нигә Днепроның бу ягына, үзебез якка. Днепроның бу ягына чыгарып, безне анда өйрәттеләр. Без анда безнең ниләрдә, солдатлар да бетте инде, әзәҗәк. Biz 10 кеше урынына 5 кеше калдык, 3 кеше калдык азакка табантын. Нарфаминский деген станция, Нарфаминскийдән шуннан Бровары деген авылга алып кирип киттеләр безне. Бровары дигәндә безнең не юк инде, землянка белән эшләнмәгән әле, эшләргә кеше дә юк инде. Безне халыкка тараттылар. Benim bunda hadi spesiyalik күп булды инде. Понтонный лодкалар, кәмәләрне корабыз. Аларда безнең специалистка керә. Аннан кире нитәбез, минировать итәбез, заминировать итәбез, сүтәбез.
неміс шушы Орел деген шаарына бір 2 айдан артығырақ өзенде асырады. Потому что нені освободителерге біздің күшілер әзге болсағанда. Шулай еттіріп, бізге қадыр попалнейіне келіп жетті. Мен қадыр зенитчик болып не башладым, уреля башладым. Шулай етіп, мені анда ұреттілер зенитке, наводчик өттіріп. Наводчик болып ұшырадым мен қатыданда. И тұрынан ұзып кеттік даже қадыр. 6 майда бек зақ соқтылар немеслер шеркеуін, қоңырауын. Бір 10 сағат кена соққанлардыр. Қойда не бар? Неміс қоңырауы бар жерде де соғалар. Қоңырау тоғышылар ешіліп кена тұра, шыңғырдап. Нәмәке екен бұл. Соғыштық тамаған әлі соғыш бар. Мағат мына 7-сі, 8-сі, 9-сы күніне капитуляция. Шонан соғыш бітті, 9-сы күніне ертен күжіқыдан да тұрмаған еғалі, қадыр қышқырыш башланды. Победа да победа. Şundan atış başlandı. Avtomatlarına, avtomatlara 72 batıran üç atı bitirdik. Bundan boydan çayla getirgen kişi olmadı. Çünkü atış bitti. Ama şunu aytıp, soğuş bitti de koydu. Nendey medallarınız var sizden? Bu kaladıklarda bu medallıkı ama her birisi 16 mekan şey mekanında. O medallarda ne? Barısında kurdun insan kurtar verir bulmayı. Ağır. Anlaşmayı. En kaderlisi Жуговка. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.